Татарстан яңалыкларын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Әңгәмәне минем коллегам Гөлназ Ибраһимова алып бара. Татарстан радиосының иртәнге турыдан туры эфиры быелгы җәйнең үзенчәлекләренә, бакчаларда үстерелгән уңышны саклауга әзерләү, үсемлекләрне корткычлардан саклау мәсьәләләренә, бакчачыларның хәзерге мәшәкатьләренә багышланды. Россельхознадзорның Татарстандагы филиалы авыл хуҗалыгы үзәгенең махсус лабораториясе җитәкчесе Айгөл Габдрахманова бакчачыларга күп кенә киңәшләрен бирде. Без дә студия кунагына сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Айгөл Василовна, хәерле иртә. Быелгы бик җылы җәй үсемлекләргә ничек йогынты ясады? Иртәнге һәм кичке температураларның суммасы югары булу сәбәпле безнең табигатьтә әлбәттә инде үсемлекләрнең дә үсемлекләргә дә ул тәэсир итте, шулай ук бөҗәкләрнең үсешенә дә тәэсир итте. Бу әлбәттә мондый җылы һава торышы ул безнең менә әйтеп үткәнчә үсемлекләр һәм бөҗәкләрнең үсешен тизләтте. Монда инде әгәрдә мисал булып инде мәсәлән сентябрь аенда гына чәчәк атарга ярата торган георгин чәчәкләре дә шау чәчәктә утыра хәзер безнең. Шулай ук баланнар кызарып килә, гомер булмаган дип әйтү дөрес булмас. Теге баланнар да инде менә август аена кызарып, шундый тәлгәшләр белән утыралар. Бу бер яктан инде әлбәттә җәй булырга тиеш дигән кебек булса да, әмма безнең җәй коры килде. Һәм менә шушы коры булу сәбәпле безнең инде әлбәттә игеннәрнең уңышына бу тәэсир ясады. Ни өчен дигәндә, чөнки дым булмау сәбәпле инде безнең уңыш азрак аз күләмдә быел җыелып алыныр дип фаразлыйлар. Бакчаларга килгәндә, шулай ук менә бу яңгырлар булмауның аның үз тәэсире бар. Монда мәсәлән суганнарны алсак та инде менә бу бик нык иссе булу, аларның үсешенә шулай ук яхшы бер яктан яхшы булса, икенче яктан нәкъ менә яңгыр суы җитмәүе әлбәттә инде үсемлекләрнең формалашуына, уңышның формалашуына тәэсир ясады. Алма да өлгерде. Бүген алма бәйрәмендә ниләр әйтер идегез? Иртә өлгерә торган алмаларны без инде җыеп алдык уңышларын, алар безнең бик аз сакланалар. Инде менә соң җитешә торган алмаларны теге поздний сорта дибез инде. Менә алар өлгереп килә. Шуны әйтергә кирәк, уңышны җыеп алганда без алмаларның җитешеп беткәнен теге перезрелый дибез инде, менә ул стадияга җиткермәскә кирәк, азрак алданрак, әгәр дә без сакларга уйлыйбыз икән алманы кышка алданрак җыеп алырга киңәш итәбез. Һәм менә бу уңышны җыюны аны безнең башкарырга кирәк 40 көнне. Һәм әлбәттә инде бәрелүләр минималь рәвештә булырга тиеш, чөнки һәрбер кеше белә, әгәр дә инде безнең алма бер җирдән бәрелә икән, димәк шуннан ул тиз арада гына чирү барлыкка килергә мөмкин. Август ахырында бакчачыларга нинди киңәшләрегез бар? Хәзер безнең косточковые дибез инде, алар безнең шияләр, сливаның кайбер төрләр сортлары инде уңышларын бирделәр, шулай ук кура җиләкләре. Буларны нишләтергә? Карлыган безнең инде күпчелек карлыганнар үзләренең уңышларын җыеп алдык. Монда без нишләтергә тиеш? Монда әлбәттә иң беренче чиратта біз аларны киләсе сезонга әзерли башларга тиеш. Һәм беренче эш иттереп без монда туфракны, аларның төпләрен йомшартып, шереме кертеп, һәм аларны ашларга тиеш. Біз көздән киңәш ителә азотный удобренияларга түгел, фосфорны калийный удобренияларга басым ясарга тиеш. Фосфорны калийный удобрениялар белән ашлап, әйткәнемчә инде төпләрен йомшартып китмәннәр дибез инде. Һәм аларга яхшылап су сибәргә киңәш ителә. Быел бигрәк тә, чөнки әйтеп үткәнчә ел коры килде. Коры килү сәбәпле безнең тамыр системасына инде менә күпләр инде әгәр су сибәргә мөмкинчелекләр булмаганнар. Шул ук алмалар үстергәндә күргәннәрдер. Алмалар быел зур булып үсә алмадылар, чөнки дым җитмәү сәбәпле.
Бу моның сәбәбе дым җитмәү, яхшылап күп күләмдә су сибәргә, ашларга киңәш ителә. Һәм шулай ук, менә уңыш җыеп алган агачларны хәзер без корткычларга һәм авыртуларга каршы эшләргә киңәш итәбез. Айгөл Васыловна, сезнең лабораториядә үсемлекләрне саклау буенча бөҗәкләр үстерү тәҗрибәсе белән дә уртаклашсагыз иде. Быел инде без яңа төр интомофаг дибез, файдалы бөҗәкне сынап карадык. Ул безнең падизус, бу безнең Колорадо коңгызына каршы эшли торган файдалы бөҗәк санала. Нәтиҗә нәрсәне күрсәтә? Падизус дигән файдалы бөҗәк Колорадо коңгызына каршы дөрестән дә эшли, әмма аны чыгарырга кирәк безнең Колорадо коңгызы йомырка салу фазасында. Безнең ул 85-90%-ка кадәр эффект бирде, йомыркаларны юк итте. Ягъни ул ал битенә ничек тәэсир итә, ул безнең хабатогы белән тире ашау кирәк, питание кирәк. Ул хабаток белән менә фермент бүлеп чыгарып, шайтырып туклана. Менә бу очракта безнең ул 85%-ка кадәр йомырканы юк итте Колорадо коңгызының. Һәм әгәр инде личинкаларына килсәк, бу очракта әлбәттә безнең личинкаларга каршы аның эффекты азрак кимрәк. Әмма улан шулай ук личинкалары белән туклана. Әмма бу очракта инде безнең сезонга 2-3 тапкыр чыгарырга кирәк булачак, һәм 1 квадратный метрга кимендә 5 экземпляр файдалы бөҗәкне чыгару кирәк булачак. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Россельхознадзорның Татарстандагы филиалы авыл хуҗалыгы үзәгенең махсус лабораториясе җитәкчесе Айгөл Габдрахманова белән әңгәмә карадыгыз.